Мин Артур, Самара Шахире, Яптылык мектебенин 8-ші Б сынып оқушысы. Муса Жәли, Сынгы Жа. Шир кезде шундый кин, күңелле һәм якты. Киктермәм караңгы, ишеге язаклы. Күктә бер кыш оша, югары югары. Мин алның идәндә, кулларым багаулы. Тышта бер гел үсә, яңгырга кыйнып. Мин кибәм, мин сулам төрмәдә бойыгып. Мин белән бик татлы да яшәү тегесе. Тик инде мин үләм, бу җырым сыңгысы.